5 майда Зәйдә тарихи вакыйга булды. Шәһәрнең Җиңү бульварында яңа һәйкәл урнаштырылды. Аны Яшел үзән сынчысы Евгений Козлов эшләде. Һәйкәлне урынына кую һәм кайбер төзекләндерү эшләрен сынчының улы Валерий Козлов җитәкләгән төзелеш оешмасы башкарды. Шул рәвешле демонтаж эшләренә 13 сәгать вакыт кирәк булды. Гомум биеклеге 6 метр, авырлыгы 1 тонна булган солдат элекеге һәйкәлдән яхшырак күренә. Büyük Җиңүнең 35 еллыгына куелган азатлык итүче солдат һәйкәлен озак елларга исәпләнмәгән материалдан эшләнү сәбәпле алга таба сылап буяу тоту мөмкин түгел иде. Шуңа күрә чыдам материалдан эшләнгән яңа һәйкәл кую кирәк булды. Яңасы полимер материалдан эшләнгән чыдам. Иң мөһиме һәйкәлнең искерү, тузу срогы юк. Зәйдәдә Җиңү көне парадсыз, митингсыз гына узачак, ә менә халык бәйрәмне төп атрибут яңартылган һәйкәл белән каршылый. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.